Selam balalar ham qizlar ham sizning әтті яниләрегез. Сәламәтлегез ничек дигән сорауны беренче итеп бирим әле. Чөнки һәр елның кыш айларында безне грипп, ОРВИ эпидемиялары белән бергә суык тию, тамакка ангина чыгу кебек авырулар сагалап тора. Бигрәк тә шушы арада кемнән генә сорама, бераз чирләп торам әле дигән җавапны ишетәсең. Җырчылар көн саен диярлек концерт гастрольләрдә булганлыктан, аларга суык тидерергә дә ярамый бит әле. Алар аның белән ничек көрәшә, нинди профилактика усулларын куллана. Бүген музыкаль каймак хитлар клиникасында баш табиб диджей Вас, ягъни минем белән бергә ачыкларбыз. Бу атнаның хит парадында 15нче урыннан старт алган Эльвира Хаматова салкынга тиз бирешә икән. Шуңа да гел җылы киенеп йөрим. Бигрәк тә әни бәйләгән ыек башларны кимичә кыш көне гастрольгә чыкмыйм диде ул. Инде суык тыя калса, сөткә юкә чәчәкләре һәм мәтрүшкә салып, кайнатып бал белән эчәргә кирәк. Ләкин балның үзен кайнаган сөткә салырга ярамый. Файдалы үзенчәлекләре юкка чыкмасын өчен аны кашык белән кабып эчү зарур. Эльвирадан менә шундый яхшы рецепт һәм язмышларны булмый үзгәртеп дигән өр-яңа җыр. Yazmışны алай булмай, тиеннәре бар бер кала. Өзелгән җепне ялгап, яшәгәндә яши белик. Бер-беребезне саклап, тиеннәре бар бер кала. Өзелгән җепне ялгап, яшәгәндә яши белик. Бер-беребезне Ялгышларны төзәтәсең хатаны булмый акыла. Башкаларны алдасаң да үзең генә булмый алда. Ялгышларны төзәтәсең хатаны булмый акыла. Башкаларны алдасаң да үзең генә булмый алда. Тиеннәре бар бер кала. Өзелгән җепне ялгап, яшәгәндә яши белик. Бер-беребезне саклап, тиеннәре бар бер кала. Өзелгән җепне ялгап, яшәгәндә
Эпидемия вакытында вируслар электросын килмәсә, кеше янына чыкма. Әлеге дивизны бу кышта Әхмәтовлар гаиләсе үз коралы итеп алган. Илдар Әхмәтовның яңа ел алдыннан гына икенче улы туды. Суык тидерүләреннән куркып, ул Нарасыйны һәм аның әнисен урамга чыгармаска тырыша. Ә үзе һәм олы уллары Ислам кеше янына чыга калсалар, борыннарына оксалин мае сылап җибәрәләр икән. Бу очракта вирус электру куркынычы кими дип комментарийләде бураннарга уралып җырлаучы Илдар Әхмәтов. Yazlar белән мин кайтырмын диде, язлар көтә. Хәзер күңелем язны эзләп, урамнарга чыктым, кышкы бураннарга күмелдем. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Yazlar килергә уйламый, дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Yazlar килергә уйламый, дулый буран. Очрашуны безнең очрашуны кичектирә, кебек бураннар көтә, түземлегем бетте, көткәннәрнең хәлен кем аңлар. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Синсез язлар миңа кирәк түгел, синсез язлар охшаш күзләргә карлар белән, карлар кавышкан чак, кайчан килер каушу безгә дә. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Yazlar килергә уйламый, дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Yazlar килергә уйламый, дулый буран. Yazlar килергә уйламый, дулый буран. Дулый буран. Рафина Ганиуллина сирәк авыртам диде. Иммунитеты яхшы дип врачлар да әйтәләр икән үзенә. Шулай да яңа елдан соң суык тидерергә өлгергән. Шул сирәк авырганлыктан нинди сулар белән дәваланырга икәнен озак исенә төшерергә туры килгән аңа. Якыннары киңәше белән температура төшерү өчен дарулар эчмәгән. Иммунитет көчле булгач, организм авыруны үзе 3 көн дигәндә җиңгән. Ә бүгенге хит-парадыбызда Рафина белән Фәрит Фәйзрахманов төп җиңүгә тагын бер адым ясадылар. 13нче урын. Uçurganda balaların, bilmem nide erdi bugün, balşık yakan yaralarım. Kötem seni kışın, kötem yakın dostum, mine taşlap gitgeç, taş kıyanı kıştım. Kötem seni kışın, kötem yakın dostum, mine taşlap gitgeç, taş kıyanı kıştım.
Атым язылар сайын Қарлығашылы ұяларға Сағышларым уйылғандыр Ялғыз яшәр қияларға Күтмә мине башқа Күтмә алсу таңда Ияләшмәм пулыға Мин ирекілі аңла Күтмә мине башқа Күтмә алсу таңда Ияләшмәм пулыға Мин ирекілі аңла Hürmetli televizor qaroqchilar, jishchilar bergan retseptlarni sizga da istak qoldirib borishga kengаш etam. Ertadan so'ngmi sizga da keragi shig'u bor. Oygul Rahimov masalan, qishin avurmas uchun yil aylanasi vitaminlar kullanishga tirisham dedi. Yashilcha ichilak jimish oshab qana tugul, aptekadan va yishqidan maxsus vitaminlar olib isham dedi u bizga. Tomoqqa ham tovushqa ziyon kela boshlasa, romashka shayi bek foydali degan kengashni da Oygul berdi. Ening vrach bo'lgach, nindi retseptlar bilarsin u. Tabib qizi Oygul Rahimova 12-o'rinda. Güllerime sularımı sıktım Şeşek atarlar indi Nişek tüzümsün sağınılarga Küllerge kalam indi Al yaran gül yaran Yalgız kal hayyaman Al yaranlar kıbıkmin Sağış utunda yanam Al yaran gül yaran Yalgız kal hayyaman Al yaranlar kıbıkmin Sağış utunda yanam Yaran güllerim kıbık yanıp Killebik sögülesin Sinene başka yalgızım kalıp Kilmiş ul kıyın esin Al yaran gül yaran Yalgız kalı hayyaman Al yaranlar kıbık min Sağış utunda yanam Al yaran gül yaran Yalgız kalı hayyaman Al yaranlar kıbık min Sağış utunda yanam Al yaranlar kıbık min Sağış utunda yanam Al yaranlar kıbık min Sağış utunda yanam Profilaktika chorasi bo'larak muncha ham onda shaplab shabunini Royaz Fasihov yaxshi ko'radi. Issi munchada qo'yin, iman, yuka ham qorag'ay butoqlaridan yasagan millik bilan shabunsang, gripp ishi viruslar kishini tezgina olmay ekan. Shabuni butun organizmga, kishining tanina, shunga step aqlina da zo'r foyda keltiradi. Umuman shabunining foydasi turida ko'p so'zlarga bo'ladi. Bek qiziqsangiz, internetga kirib qarag'iz. Biz Royazning vaqt davo degan jirin qaraymiz. Mana hozir Yazmış illerine seni yerip Gidip bardım bırılıp karamay Antılmazlık bolup duyulsam da Vakit iken barısında valı Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit dava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit dava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Yazmışlarını düzeltirge ağır Ötkenler geri qaytmıylar Dünya bit ol məngi harekette Sularda bit geri almaylar Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit hava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit hava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller
Сәхнәдә ялан аяк биеп җырлаучы Индива шулай ук сирәк авыр икән. Күрәсең, кичкенәдән бию белән шөгыльләнүче кыз үзен шулай чыныктырган. Шулай да иң мөһим вакытта клип төшергәндә ул зур концерт алдыма кинәт кенә суык тидерә торган гадәте бар икән үзендә. Нәрсә дисең? Бәхетле кызыбыз. 13 февраль көнне генә авыртып китмәсен. Чөнки нәкъ 13 февраль көнне Арена диско клубында елның иң кайнар хисләренә бай дискотекасында катнашасы бар аның. Изге Вәли. Индивадан тыш бу дискотекада Айгөл Рахимова, Рада, Ландыш Нимаджанова, Мөнир Рахмаев, Илмир Нагыймова, Ришат Фазлыахматов, Эссе төркеме, Раяз Фасыйхов, Фирдус Тимаев, Илсия Бадретдинова һәм башкалар сине зарыгып көтәчәк. Дискотеканың тагы бер үзенчәлеге ялгыз килгән егет-кызларга неон ак төстәге браслетлар биреләчәк. Әлеге браслетны таккан егетләр кызлар белән икеләнмичә барып таныша аласың. 13 февральнең салкын төнендә Изге Вәли дискотекасы сине саф, кайнар мәхәббәтеңне табар өчен Аренага чакыра. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп җылы сулар сибеп үстер мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә җәһәр миңа тимә, канатларың каерылыр кинә. Сөйҗекләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы ишмәк. Яныма килеп, аңа күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Бәлки төн булып, караңгы төн булып, җиргә төшәрмен мин. Сагышыңа юрап, очрашуга юрап тыңла мине. Кара тел булып, иңнәреңә кунып, кабат елармын мин. Син генә миңа катырма, таралырмын, югалырмын кинә. Сөйҗекләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы ишмәк. Яныма килеп, аңа күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Мәскәү егетләре диджей Разих һәм Айрат Сафинның авыртырга вакытлары юк. Татар җыры фестивалендә ел ачышы номинациясендә җиңгән егет һәм аның продюсеры яңа проектлар, яңа җырлар һәм альбом өстендә җиң сызганып эшләп яталар икән. Аларга тимибез, эшләсеннәр. Ә без менә тиздән Мәскәүгә кунакка җыйнабыз. Татарча солянка белән. 9 февральдә Космос концертлар залында узачак концертта Ринат Рахматуллин, Илназ Бах, Иркә Илмира Сулейманова, Мөнир Рахмаев, Ленар Сайфиев, Ришат Фазлыахматов, Илмира Нагыймова, Илдар Ахматов, Фирдус Тимаев, Раяз, Ландыш, Гүзәл Ахматова, Закир Шахбан, Фәридә Алсу һәм музыкаль каймак хитлар парадының 9 урын ияләре Айрат Сафин белән диджей Радикта чыгыш ясаячак. Мәшәккате гел шатлыклы булсын иде һәркемнең. Кокмасы кайгы ишеген бер кайчанда бер кемнең. Һәр агачның җимеше, кәргәннең шәшәге. Һәркемнең үз язмышы. Үткәнек киләчәге.
Елнең, әр жернең, әркімнің өз язмышы. Қақмасын қайғы ишеген, дәбір кімнің. Ағышларның жемішлері, бұл сені әр шәк тәмлілер. Гүл шәшәкләріңе қарап, сықлансынар кішілер. Яңа ел корпоративларында тирли жырлап, шул ук вакытта урамга өстенә киенмичә чыккан Ринат Рахматуллин бу арада салкын тигән бронхларын давалап йөри. Пневмония гына була күрмәсен дип курыктым. Аллага шөкер, рентген ясадым, үпкәләр чиста диде ул безгә. Пешерелгән бәрәңге парын иснәү юлы белән ингаляция ясаганда яхшырагы юк сулышчылар өчен. Тормыш китабын күп укыган Ринат Рахматуллинның киңәше шундый. Язғансың бұл тұрмышны, кім китабын оқыған. Біреулер яши гүрләтіп, кімнәрдер артта қалған. Кімгәдір берген барында, матурын рәхәтлеген. Кайберләре аңламыйлар, нигә дип яшәгәнен. Нигә син тормыш, нигә син тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. 4 көн буе 39 температура белән тамагына ангина чыгып, яңа ел каникулларын шулай үткәрүче Эльмира Нагыймовага халык медицинасы берни белән дә булышмаган. Юкә чәчәгедә кычыткан, карлыган яфракларыннан кайнатылган чәй дә тиешле результатны бирмәгән. Ахыр чиктә ашыгыч ярдәм машинасын чакыртырга туры килгән. Ә инде ангинаны үзе яшәгән авылдан ерак түгел урнашкан Ишминводы санаториясыннан алып кайткан борынлы су белән тамагын чайкагач җиңгән җырчы кызыбыз. Мондый матур тавышка суык тидерергә ярамый. Сакла үзеңне, Эльмира, сакла. Сине күргән көннән күңелемдә рәхмәт яши бөтен дөньяга. Ялыктырмый озын кара төннәр, сызлап туган һәрбер көн яңа. Энҗе кар бер теге булыр идем, иреннәргә синең кунарга. Чәчәкләрнең хуш исләрен җыйган, һава булыр идем суларга. Энҗе кар бер теге булыр идем, иреннәргә синең кунарга. Чәчәкләрнең хуш исләрен җыйган, һава булыр идем суларга. Битләреңнән сыйпап үткән җилгә, кызгамын әйҗеле булырга. Адашканда якты йолдыз булып, юл күрсәтеп янып торырга. Энҗе кар бер теге булыр идем, иреннәргә синең кунарга. Чәчәкләрнең хуш исләрен җыйган, һава булыр идем суларга. Бу атна башында суыкны иркә дә тидерергә өлгергән. Алдагы 5 көндә концертларым юк, шуңа ашыкмыйча, көчле антибиотиклар кулланмыйча дәваланырга булдым, диде ул. Шул ук халык медицинасы ярдәмендә ромашка чәе һәм киптерелгән җиләк җимеш төнәтмәсе эчеп. Ә инде 2 февральгә кадәр тулысынча савыгып бетүен телибез үзенә. Чөнки бу числода Уникс концертлар залында татарча солянка үзенең юбилеен уздыра. Күңел ялай, кыйгак килеп, киеп казылар ұшып кеткенде, яфрак булып бергә узган көннәр, хәтер юлларына төшкәндә, кичер биек ғырур башым иеп, үткәннәргә
Очрашуны көтіп қаламын. Сенсіз яшим, сені генә ойлап, хисләремне бәйләп төенеләп, җаным ялай, синнән гафу сорый, хәер сорый, гүя тел беләп, кичер диеп, гырур башым иеп, үткәннәргә хатлар язамын, син дә сөеп, кичерерсең диеп, очрашуны көтеп каламын. Ландыш Нимганҗанова да иркә кебек салкын түйене дарулар эчеп, антибиотиклар кулланып түгел, ә табигый рәвештә берничә көн авырып җиңәргә киңәш итә. Кешенең үз иммунитеты вируслар белән көрәшкән вакытта гына организм сау сәламәт булып кала ала. Канны шит матдәләр белән бозарга кирәкми, диде Ландыш. Шуңа да үзе бер кайчан дарулар эчми икән. Көчле иммунитетлы Ландыш Нимганҗанова 5нче урында. Безнең ак бәхетебездән җәйге таңнар көнләшә, бәхетле булыгыз диеп гөл чәчәкләр эндәшә. Сандугачлар күктән сайрый безнең матур бакчада, сайрыйлар алар кадерлем саф мәхәббәт турында. Мәхәббәт күзеңдә, мәхәббәт бар икән сүзеңдә, мәхәббәт күзеңдә, мәхәббәт бар икән сүзеңдә. Бер-беребезне аңлыйбыз сүзсез күзләргә карап, синдә минем сыман гомерем буе. Яратам күзеңне, яратам бар икән сүзеңне, яратам күзеңне, яратам бар икән сүзеңне. Күзләреңә карыймда мин аңлыймын сөю серен, гашык булгачмы шул кадәр аңлыйм кошларның телен. Күзеңне, яратам бар икән сүзеңне. Артист өчен тавыш иң мөһим инструмент икәнен беләбез. Шушы инструментның таза булуы өчен Мөнир Рахмаев яндыргыч горчичникны түзәргә әзер. Аз гына йөткертә башладымы, аркага һәм күкрәккә горчичник куям. Аннан сулыш юлларын мишартыр өчен бал белән сөт эчәм, диде мәңге тик тормас Мөнир. Бер урында тик торган җырчыларыбыз исә 24 февраль Ульяновск шәһәренең губернаторский мәдәният йортында, 28 февраль Уфаның Яшьләр сараенда концерт куячак. Күзләрең күңелем назлады, ай гүя нур сибә сылы йөзләрең. Сагышка бирешмә, һич юкка көнләшмә, мин бит сөям сине генә. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре.
Хит парадыбыз барышында артистлардан суык түйүгө каршы күпме рецептлар, халык медицинасы ысуллары ишеттик. Булардан тыш юмор ярдәмендә дәвалап була икәнлеге хакында ишеткәнегез бар идеме сезнең? 16 февраль Unix концертлар залында кичке 5тә юмор осталары безгә көлке терапия уздырачак. Киләчәккә кайту исеме астындагы программада Равил Шарафиев, Әбри Хабриев, Фарид Галиев, Раил Садриев, Рәшит Шамхаев, Лидия Галиева, Рифат Зарипов, Илдар Ямалиев, Мирхат Гайсин, Рәвешләр театры, Аманулла, Алсу Фаракшина, Мунир Рахмаев, Илсия Бәдретдинова, Зөләйлә, Иркә, Ленар Сайфиев, Эльмира Рагымова һәм башкалар катнашачак. Киләчәккә 16 февральдә кайтып килербез. Ариэль Шимбарлыкка әйләнеп кайтса, бездә 3нче урын һәм аның иясе Ришат Фазли Әхмәтов. Tağın keledi yazılar Meni sun kimin azılar Mın sulanıp gütken şağımda Yürekni şek düzer Ulu bidimi düzer Sen koytamasan irkem yanıma Yürekni şek düzer Ulu bidimi düzer Sen koytamasan irkem yanıma Tek bazılar, küpte tügül azılar Jıl yaktalar, kışlarlar Dağın ki tek bazılar, küpte tügül azılar Jıl yaktalar, kışlarlar Göz yaşın emanı, kadılarımını alıp Selemeydi geçi kışkaylar Göz yaşın emanı Kadılarımını alıp Selemeydi geçi kışkaylar Qayşı yanıma Araya kan tügel Seni küte küngel Qayşırken qayşı yanıma Музыкаль кайвак исеме астындагы хит парадыбызның 2нче урын иясе Эльмира Сөләйманова. Бу кышта Аллага шөкер авыртмадым. Шулай да яңа елда соң йөткереп алдым. Йөткерүдән халык чараларын белмим. Шуңа да аптекадан алган сироплар ичеп, пастиллар суырып йөрим дип шикләнде ул. Күпме генә тырышсам да Эльмирадан эксклюзив рецепт алып булмады. Әллә инде әйтергә теләмәде, әллә кирәк түгел дип санады. Җырындагыча, кирәк түгел дип. Yatlar bilen şualvan Tügelindi yangalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanırlık Yatlar bilen şualvan Tügelindi yangalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanırlık Siyem dime girek tügel Tüsü ungan siyüven Nige kirek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Siyem dime girek tügel Tüsü ungan siyüven Nige kirek azaplarını Bәхет bit ula Digen ılık hisseler Nigedir tanıklandı Dingizlerdey şavlap turgan suyu dünyam tın kaldı Sina digen ılık hisseler Nigedir tanıklandı Dingizlerdey şavlap turgan suyu dünyam tın kaldı Siyem dime kirek tügel Tüsü ungan siyüven Nige kirek azaplarını Bәхет bit ula diyüven
битул бийүек. Хит парадыбыз лидері Фирдус Тимаевтан менә дигән рецепт. Суык тиюен теләмәсәгез, лимон ашагыз. Тамакка салкын тимәсен дисәгез, лимон ашагыз. Иммунитет көчле булуын теләсәгез, лимон ашагыз. Лимон, лимон, лимон. Бәлки лимонны күп ашаганга Фирдус әхмәдә шулай секрет дип иридер. Шулай итеп, музыкаль каймак фавориты Фирдус Лимонов, Тимаев. Мин киттем лимон ашарга. Алым дисең аллар бар, эзем дисең гилләр бар. Авырлыкны җиңәр өчен яры ялы дуслар бар. Аллар күрдем алмадым, гилләр күрдем үзмәдем. Агым сулай гомер узды, узганында сизмәдем. Аллар күрдем алмадым, гилләр күрдем үзмәдем. Агым сулай гомер узды, узганында сизмәдем. Агым сулай гомер узды, узганында сизмәдем. Шот баршыларсы шатлыгы сирәк килә. Киңәш бирер дуслар миңа яшәрмәк көч бирә. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрдем үзмәдем. Агым судай гомер узды, узганында сизмәдем. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрдем үзмәдем. Агым судай гомер узды, узганында сизмәдем. Агым судай гомер узды, узганында сизмәдем. Yazmış mine yandırdı da bızlar itip tundırdı. Biresin biri bitirgeç yalgız başımı kaldırdı. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganında sizmedim. Бу атнаның музыкаль каймак хит парадының җырчыларын һәм аларның өлешләренә тигән көмешләрен, ягъни позицияларын билгеләдек. Ул гына да түгел, һәрберсеннән суык тиюгә һәм тамак авыртуына каршы яхшы киңәшләр дә ишеттек. Аларга өстәп шуны гына әйтәсем килә. Җылырак киенеп йөрегез, саклагыз үзегезне. Сәламәт булыгыз. Сезнең белән булды баш табиб, диджей Вас. Пока.